Казанда электромобильләр өчен яңа заправка станцияләре ачыла. Ел сайын мондый автомобильләр саны арта. Техниканы құру жайламаларын Татарстанда җитештерәләр. Көнбатыш санкцияләре аларга бернинди йогынты ясамаган, киресенчә, нәтиҗәлерәк эшләү өчен мөмкинлекләр ачылган. Менә шундый махсус кырылма җайланмаларын Яшел Үзәндә җитештерәләр. Казанда кырылма станциялары эшли. Аларда 30-40 минут эчендә электромобильләрне энергия белән тәэмин итәләр. Бу станция әле яңарак кына эшли башлаган. Есть зарядные коннекторы для... Бездә озак һәм тиз кырылма станцияләре, шулай катнаш станцияләр бар. Төрле конфигурацияләр белән эшлиләр. Россиядә әлегә коннекторлар таралмаган. Кытай автомобиль сәнәгате эшендә эшләргә җыенабыз. Әлеге электр корылмасында иң кыйммәтле элемент аның идарә итү үзәге. Программа завод белгечләре тарафыннан тәэмин ителгән. Ул электр корылмасында дистанцион рәвештә тәүлек әйләнәсенә хезмәт күрсәтергә мөмкинлек бирә. Ә менә комплектның кайбер өлешләрен чит илләрдән кайтаралар. Происходит замена европейских комплектующих. Без тулысынча үзебезнең җитештерүчеләр белән эшләргә тырышабыз. Кытай аналогларына Европаның комплектлау өлешләрен алыштыру бара. Сыйфаты буенча калышмый. Хәзер Татарстанда 100-гә якын электр корылмасы станциясе эшли, шәхси станцияларда очрый. Бу якынча 150 мең сумга төшә. Алар һәркем йөри ала торган парковкаларда, сәүдә үзәкләре, автозаправка станциялары янында, торак комплексларда урнашкан. Зур трассаларда ашыгыч кырылма станциялары бар. Государство активно поддерживает развитие. Дәүләт электр кырылмалары станцияләре инфраструктурасын үстерүгә актив ярдәм итә. 2030 елга кадәр Россия буенча якынча 72 мең кырылма станциясен урнаштыру планлаштырыла. Аларның 28 меңе ашыгыч булачак. Ихтыяҗ арта. Узган ел завод 30 кырылма станциясе куйса, быел 50 станция эшли башлаган. Аларны Россиянең төрле төбәкләренә алып киләләр. Торак комплекслары парковкаларында урнаштыру чаралары күрелә. Экспертлар фикеренчә, илебездә электромобильләрнең популярлыгы якындагы берничә елда күп тапкырга арта. Алия Галиуллина, Эльвира Файзуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.